Эш төрле вариант барлыкка килгән. Берсендә аның Идел Урал штаты, икенчесе Башкорт Татарстан Республикасы, һәм менә өченчесе инде менә без әйткән Татар Автономик Совет Социалистик Республикасы. Тарих укытучысы Илдус Тимирбулатов Яңа Иглай мәктәбендә 30 елдан артык балаларга белем бирә. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республиканың оешуы турында шактый мәгълүмат туплаган ул. Менә нәрсә өчен соң Татарстан менә Автономик Совет Социалистик Республикасы вариантына тукталып калынган. Монда инде әйтергә кирәк, менә большевиклар 17 елга хәтле властька килгәндә, алар килгәннәр бит шундый лозунг белән милләтләргә азатлык, милләтләр үзләрен юлларын үзләре сайларга мөмкинлек бирәбез дип. Ләкин инде менә алар хакимияткә килгәч, үзләренең сәясәтләрен үзгәрткәннәр. Инде менә без алсак Идел Урал штатын инде. Идел Урал штаты буенча анда Россиянең үзәгендә барлыкка килергә тиеш булган менә Америка штатлары кебек инде мөселман халыклар яшәгән дәүләт. Бу бит инде аңлашыла, бу федератив дәүләт булган булыр иде. Бу әлбәттә большевикларны куркыта, чөнки ул бит инде федератив дәүләт, нәрсә дигән сүз, федерация, ул теләгән очракта аннары ул халыклар аннан чыга алалар дигән сүз. Автономия булса инде киләчәктә дә тегендә аларга дәрс хукуклар бирелә, ләкин менә чыгу хукукка алыначак автономия булган очракта. Шуңа күрә инде большевиклар менә бу Идел Урал штатын әкрен генә ул идеяны бетерәләр һәм икенче менә бу алар фикерне Татар Башкорт Республикасын тәкъдим итәләр инде. Ләкин монда аяныч хәл дип әйтергә була инде. Безнең татар менә милләтчеләребез инде менә шушы зур идеялар, планнар белән җиргәндә инде башкортлар үзләренә республика төзеп өлгерәләр. Һәм шуңа күрә менә башкорт делегатлары тавыш бирү башлангач инде алар әзерме менә бу республика керергә алар каршы чыгалар. Һәм шулай итеп инде бу Ленинга барып җитә. Һәм Ленин инде тәкъдим итә бу идеяны кире кагырга. Бүген бу хакта тарихта каршылыклы фикерләр тарихчылар арасында бәхәсләр туа. Тарихтан билгеле булганча 20нче гасыр башы илдә иң киеренке вакыт. Беренче бөтен дөнья сугышы, гражданнар сугышы, Октябрь революциясе, Идел Урал штаты төзелү һәм башкалар. 1920 елның 27 маенда ТАССР төзелү турында декретка кул куелу татар халкында зур шатлык тудыра. Казан рәсми рәвештә башкалага әйләнә. Дәүләти һәм административ структуралар оештырыла. Татарлар менә дәүләтле барбы булганнар. Автономияле булса да, ул бит инде бар дәүләт дигән сүз. Икенчедән бит инде безнең мөмкинлек туа, менә үзебезнең татар телен үстерергә, татар киләчәктә татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калырга. Яшь республикага кыенлыкларны бик күп кичерергә туры килә. 1920-1921 елларда ачлык, яңа экономик сәясәт һәм башкалар. Тарихи чыганакларга күз салсак, яңа экономик политикага күчү белән бәйле рәвештә ТАССР икътисады кызу темплар белән аякка баса башлый. 1930 еллар башында ТАССР аграр регион булып кала. Нәкъ бу елларда колхозлаштыру чыра башлана. Республикада 500 колхоз төзелә. 1936 елда ТАССР конституциясе кабул ителә. Бу республика бөтен дөньяга сибелгән миллионлаган татар халкын берләштерде. Культурасын, көнкүрешен, традициясын, тарихын барларга, аны яңартырга, сакларга мөмкинлек бирде. Татар мишәр бабаларыбызның эзләрен барлап, дөнья күләм масштабта аларның бийек эшләрен яңадан тыргызырга сәбәпче булды. Беренче Татар Республикасы төзелү, дәүләтчелеккә ирешү тарихи истәлекле вакыйга. Сәяси мәйдандагы зур казанышлар тарихта һәм халык күңелендә аерым урын алып тора.